Юраты зашишмай ялынан. Муза, Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез. Сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу музыканың кіші тұрмышындағы әхәмияті, танылған татар композиторлары, оларның халық көңілін яулаған әсәрләре һәм ижадчыларның izlәнүләре хақында. Әгәр дә мин физик булмасам, мөгаен музыкант булган булыр идем. Мин еш кына музыка турында уйлыйм. Хыялларымны музыкага салып тормышка ашырам. Тормышымны да зур бер музыкаль әсәргә тиңлим. Дигән Альберт Эйнштейн. Чыннан да музыка гаҗәеп көчкә ия. Ул дәвалый да, яралый да, уйлата да, җырлата да, елата да ала. Татар милли музыка сәнгате шактый бай. Ул гаҗәеп шәхесләрнең иҗатын үз эченә ала. Аларның һәр кайсы турында бик озаклап һәм нечкәләп сөйләргә булыр иде. Без бүген асылда татар музыка сәнгатенең төрле юнәлешләренә нигез салучы шәхесләрне һәм актив иҗат итүче кайбер яшь композиторларны барларбыз. Исемлекне әлбәттә татар профессиональ музыкасының әтисе дип саналган күрнекле композитор Салих Сәйдәшевтән башлыйсы килә. Сәйдәшев беренче һөнәри татар дирижерларының берсе, педагог, пианист. Ул 1918 елда үз оркестрын төзи, 1922 елда аны Татар дәүләт театрына музыка бүлеге мөдире итеп эшкә чакыралар. Композиторның Мирхайдар Фәйзинең Галия Бану, Хабибулла Ибрахимовның Башмагым, Кәрим Тинчуринның Казан сөлгесе, Сүнгән йолдызлар, Зәңгәршәл, Кандыр буе ил пьесаларына язган музыкалары бүгенге көнгәчә театрларның байлыгы булып тора. Салих Сәйдәшев үзенең Совет армиясе маршы белән дә һәркемгә таныш. Данлыклы Сәйдәшев еллар узган саен үзенең актуальлеген, серлелеген югалтмый. Без халык иҗатына сак һәм яратып карарга тиешбез. Безгә халыктан өйрәнергә кирәк. Халыкның җыр иҗатын баетып, тәэсирле музыкаль чаралар белән көчәйтеп, аны халыкка камилрәк сыйфатта кайтару безнең бурычыбыз. Сүзләре тирән мәгънәле, матур төсмерле, моңлы, заман рухына туры килә торган ягымлы һәм уйчан җырлар кешеләр күңеленә ләззәт бирә. Республикабызда беренче хатын-кыз композитор, җырчы, Татарстанның халык артисты Сара Садыкованың әлеге сүзләре белән килешми мөмкин түгел. Халык җәүһәрләрен һичшиксез сакларга, һәр даим яңартып торырга кирәк. Сара Садыкова талантлылар исемлегенең алгы сафында. Ул актриса буларак зур сәхнәгә беренче мәртәбә 1921 елда аяк баса. Беренче татар оперлары Сония һәм Иршидә төп партияләрне башкара. Шунда аның җырчы буларак гаҗәеп таланты ачыла. Бер вакыт Салих Сәйдәшев Сарага көйләр язып карарга киңәш итә. Ул анда да сынатмый. 1942 елда Әхмәт Ерекәй сүзләренә «Көтәм сине» тангысын язуы белән композитор буларак эшен башлап җибәрә. 400-гә якын җыр, 30-дан артык спектакльгә инструменталь әсәрләр яза, 2 музыкаль комедия иҗат итә. Бүгінгі буын яшьләре халкыбызның йөзек кашы булган композиторлар иҗатына зур игътибар бирә. Тукай музейында үткән музыкаль кичә моның ачык мисалы. Татар музыкасы, классиклар һәм замандашлар дигән очрашуыбыз исеменнән үк аңлашылганча, төрле чордагы татар халкының бөек композиторлары, аларның көйләре яңгыраячак. Менә бүгенге очрашуыбыз инде безнең дирижер, композитор Ильяс Камал белән бәйле. Ильяс Камал үзенең дуслары белән бергә, музыкантлары белән бергә татар халкының күренекле композиторларын көйләрен яңгыратачак. Һәм әлбәттә инде ул бүгенге чордагы яшь композиторларыбызның көйләре дә булыр. Һәм шулай ук инде 20нче гасыр башыннан алып халык күңеленә таныш булган, халык күңеленә кирип калган көйләр дә яңгырар дип уйлыйбыз. Шараның Тукай музейында узуы очраклы хәл түгел әлбәттә. Бөек шагыйребез үз чоры композиторлары музыкасына мөкибән киткән. Халык җырларын өйрәнеп лекциялар укыган, тәфтиләүне аеруча яраткан. Аны язып алып, халкыбызга таныткан. Безнең максатыбыз безнең татар профессиональ музыкасының бөтен кырларын күрсәтергә. Безгә кадәр иҗат иткән композиторларын да, бүгенге көндә иҗат иткән иҗатчыларын да күрсәтергә. Һәм
осы кішкене түгіл бүгінгі күнде енді халетте екенінде көрсете şu ғасырлар ішінде енді яңалықлар болды, енді өзгерішлер шуларны көз алларға мүмкінлік бере. Һәм бүгінгі күнде де өзіміздің ижадчыларыбыз барлығын көрсете, һәм аларны халыққа жеткерге танытырға, шундый мақсатыбыз. Тамашачыларның алқышларынан, һәр көйне, һәр ахаңны йотлыгып тыңлауларынан шыр татар моңының тансык булуы сизелә. Кичә дә бер сулышта узды. Ильяс кебек актив, милләтпәрвәр яшьләр шактый икән. Мин татар консерваториясында укыйм һәм Түбәнкамада халык оркестрында солист булып уйнадым. Без бүген татар композиторларны уйнадык, алар безнең өчен бик якын. Бүгенге заман композиторларны да онытмадык. Димәк, татар музыка хәзер дә яши. Мондай кичәләр моннан арада ешрак кабатланып торсын иде. Халык бөек композиторларыбыз мәдәни байлыгын да бүгенге яшьләребез иҗатында белергә тиеш. Татар музыка сәнгатендә тирән эз калдырган тагын бер композитор Солтан Гобәши. Ул татар опера сәнгатенә нигез салучыларның берсе, педагог һәм музыкаль җәмәгать эшлеклесе. Кечкенәдән кобызда, гармунда халык көйләрен уйнарга өйрәнә. Солтан Гобәши, Газиз Әл-Мөхәммәтов һәм Василий Виноградов белән берлектә беренче татар оперлары Сония һәм Иршене иҗат итүдә катнаша. 12 татар драма әсәренә музыка яза. Алар арасында Гаяз Исхакыйның Зөләйха, Фәтхи Бирнашның Тахир Зөһрә музыкаль драмалары бар. Аның халык сүзләренә язылган Кәккүк җырын да һәр татар кешесе белә торгандыр. Тагын бер атаклы кеше композиторлар династиясына нигез салган шәхес. Фәрит һәм Мирсәет Яруллиннарның әтисе Заһидулла Яруллин. Ул беренче кыллы татар оркестрын оештыручы. Замандашлары әйтүенчә, Габдулла Тукай аны бик яратып тыңлый торган була. Композитор 1913 елда атаклы Тукай маршын иҗат итә. Шулай ук Сәйяр труппасының музыкаль ансамблендә пианист һәм җитәкче дә була. Сәйдәшев тә беренче белемнәрен Яруллиннан ала. Тагын бер бөек композитор, татар музыкаль комедиясенә нигез салучы Җәүдәт Фәйзи 15 яшендә Яшьләр дигән музыкаль драма яза. Инде өлгергән композитор булгач иҗат иткән Башмагы музыкаль комедиясе илебезнең күп кенә сәхнәләрендә әле бүген дә уйнала. Иң зур әсәре Тапшырылмаган хатлар операсы. Ул шулай ук 200-гә якын җыр иҗат иткән. Атаклы татар композиторы Нәҗип Җиһанов исә кечкенәдән үзлегеннән пианинода уйнарга өйрәнә. Профессиональ белем алганнан соң 1938 елда Качкын дип аталган беренче операсын иҗат итә. Бер елдан әсәр яңа гына ачылган татар опера һәм балет театр сәхнәсендә куела. Җиһанов Муса Җәлил белән якыннан аралаша. Шагыйрь аңа үзенең 6-нчы поэмасына опера язарга тәкъдим итә. Композитор әлеге опера өчен Сталин премиясына лаек була. Нәҗип Җиһанов Казанда консерватория ачу өчен дә күп көч куя. Бүгенге көндә Казан дәүләт консерваториясе аның исемен йөртә. Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллияте студентлары оештырган Казан утлары концертын тыңларга насыйп булды. Татар бүлеге яшьләре шушы чыгышлары белән хор музыкасы фестивалендә дә катнашкан икән. Белгәнегезчә, 2023 ел укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителде һәм инде без Казан утлары дигән концертыбызны безнең Татарстанның халык артистына, җыр һәм бию ансамбленең хормейстерына, шулай Ильяс Вакасович Әүхәдиев исемендәге хормейстерына, аның укытучысына багышлап, ягъни Венера Хасановна Гараевага. Хорның репертуары үз эченә татар башкорт җырларын гына түгел, танылган композиторларның көйләрен дә ала. Концерт барышында Мансур Музафаров, Җәүдәт Фәйзи, Әсхар Абдуллин, Ринат Габайдуллин иҗаты да яңгырады. Ахунова Гүзәл Мансуровна безнең хорның җитәкчесе, ул инде безгә
иретә шундый танылган һәм инде әлегә танылмаган әсәрләрне аларга партитуралар яза кулдан. Һәм инде без анарга бик рәхмәтле. Менә бүгенге концертны да безнең менә җитәкче оештыра. Сәйдә үзе дә моңлы җырлар сайлауы белән билгеле. Аның башкаруындагы Су буйлап җыры берәүне дә битараф калдырмагандыр. Тик әлеге концертта ул бүтән җырын башкарды. Хәзерге буынга татар халык җырлары бигрәк тә кирәк, һәм инде аларны кирәк күбрәк җырларга. Шулай рәхмәтле менә шундый концертлар өчен, чөнки менә мондый концертларда гына без чыгара алабыз үзебезнең танылган композиторларны, татар халык җырларын, бөтенләй онытылган татар халык җырларын. Менә клиентта безне шулай хорда өйрәтәләр менә шундый матур милләтебезнең яратылган татар халык җырларынан. Мәшһүр татар композиторы, татар милли балетына нигез салучы Фәрит Яруллин башлангыч музыкаль белемне әтисеннән ала. Үзен төрле жанрларда сынап карый. Композитор Габдулла Тукайның Шүрәле әкият поэмасын көйгә сала. Әмма балет сәхнәгә күтәрелә алмыйча кала. Бөек Ватан сугышы башлана. Фәрит Яруллин яу кырына китә. 1943 елда батырларча һәлак була. Озак вакыт ул хәбәрсез югалучылар исемлегендә йөри. Кабере 40 елдан соң гына табыла. Композиторның Тукай һәм татар халык әкиятләренә нигезләнеп язылган Шүрәле балеты соңрак дөньяның күп кенә илләрендә куелып зур уңыш казанды. Татар романсына нигез салучы күренекле композитор Рөстәм Яхин Татарстан дәүләт гимны авторы. Ул кичкенәдән музыка белән кызыксына. 3 яшендә пианинода үзлегеннән халык көйләрен уйнарга өйрәнә. 13 яшендә музыка мәктәбенә укырга керә һәм 7 еллык мәктәпне нибары 3 елда тәмамлый. Рөстәм Яхин оста пианист. Ул тирән эчтәлекле җырлар, фортепиано өчен әсәрләр авторы. Яхинның дулкыннар, күзләрем тик сине эзлиләр, китмә сандуга киек казлар җырлары онытылмас еткәрләр исемлегендә. Шулай ук атаклы композитор Мансур Музафаров татар профессиональ музыкасына нигез салучыларның берсе булып санала. Композиторның иҗаты киң кырлы. Ул 30-га якын камера инструменталь әсәрләре, 130лап җыр һәм романслар иҗат итә. Төрле вокаль һәм инструменталь төркемнәр өчен зур күләмдә татар милли көйләрен дә эшкәртә ул. Татар хатын-кызның революциягә кадәрге тормышын тасвирлаган Галиябану операсы Татар дәүләт опера һәм балет театры сәхнәсендә куела. Уйлап карасаң, музыка үсеше һәр вакыт җәмгыять үсеше белән бәйләнештә бара. Шуңа күрә һәр чорның үзгәреп торучы үз музыка теле, жанрлар системасы бар. Татарларда бутыр сәнгать үсеше Болгар чорыннан ук башлана. Заманында Коръәнне көйләп уку киң таралган була. Соңрак көйләүгә нигезләнеп, мөнәҗәт, бәйет, фольклор жанрлары барлыкка килә. Идел буе халыкларында такмак жанры да киң таралган була. Татар музыка сәнгате Алтын Урда һәм Казан ханлыгы чорында нык үсеш ала. Башка илләргә, дәүләтләргә эшлекле сәяхәтләр вакытында илчеләр белән бергә җырчылар һәм музыкантлар җибәрелә торган була. Хәзердә музыка заман белән бергә атлый. Ә үткәннең җәүһәрләре исә халык күңелендә мәңгегә җылы яткәр булып саклана. Буыннан буынга тапшырыла. Туган телнең бу чыгарылышын әзерләгәндә нинди генә концертларда булмадык. Чираттагысы халыклар дуслыгы йортында яршаллы керәшеннәре тарафыннан оештырылган Кәрендәшләр ансамблене кийде. Без Казан шәһәрендә менә бер ай буе узган шаллы керәшеннәре дигән айлыкның тәмамлау концертына килдек әйме. Әлбәттә теге жул узын булса да без аны җырлый без 70 чакрым җирдән килдек дип җырлап, менә шулай килеп җиттек. Бер төбәктә бер җыр булса, икенче җирдә башка төрле җыр. Мин ул җырлар арасыннан әйтәрим, менә 70 чакрым җирдән килдек без дигән җырны әйме. Гомумән алганда менә Пешән өстендә дигән җырында җыратып җырлар әйме. Балтырган дигән җырларында
халық жаратып жырлай. Гомән алганда вот Ногайба керәшеннәре, керәшен казаклары, Шиләбедә, Шиләбекларында торган керәшен казаклары да үзләренең җырларын җырлыйлар. Бер сүз белән әйткәндә, керәшен халкының географиясенә карап мәдәниятләре, җырлары да аерыла. Ләкин композиторлары уртак. Халык арасында әйтик, борынгырак, элеккерәк композиторлар килгәндә, Марс Макаров, Ключеров, без аны әйтәбезне бер киткән. Гомән алганда әйтик, Роберт Андреев бар безнең шулай бит. Шуңа күрә алар арасында мин дә юк дип әйтмим. Виталий Агаповны күп кешеләр белә һәм инде анда җырларын әнкәй гөле, зәй буйшылары көтәм сине, унтмас ялгыз әтиләрне, әйтик жаңа кәтүкте дигән җырларны әлбәттә жаратып тыңлыйлар. Концертта Виталий Васильевичның иң соңгы иҗат җимешләренең берсе «Арулар месез жақын туганнар» дип аталган җырын да ишетергә мөмкин иде. Гомумән, ансамбльдәге апалар ут кебек янып, балкып торалар. Кәрендәшләрдә мин инде 28-нче ел буена җырлыйм. 1995 елны килгән идем бу ансамбльгә, аңа хәтле ансамбльнең барлыгын белә идем. Кайда ничек аларын табарга икәнлеген белмәйдем. Аннан соң мин аларны таптым да, мине бу ансамбльгә кабул иттеләр. Шуннан бирле бу ансамбльгә хыянәт итмичә мин йөрим дә йөрим. Менә инде 28-нче ел. Безнең репертуарыбызда җырлар бик күп. Бу ансамбльгә теләге булган һәрбер кеше килә ала. Бездә инде олы яшьтәгеләр дә йөрделәр. Алар инде хәзер билгеле китеп баралар. Алар урынына яшьләр килә. Яшьләр безнең шушы җырларны өйрәнәләр, яратып башкаралар. Апалар бик рәхәтләнеп махсус безнең өчен дә җыр башкарыбызды. Без җырлашып барабызла, без җырлашып барабызла, тыңлагызла, ой хай-хай. Без тормышыбызны музыкадан башка күз алдына да китерә алмыйбыз кебек. Татар халкы элек-электән җырлардан юаныч, көч алган, җыр музыка белән зур эшләргә рухланган. Безнең милләткә генә хас булган моң төшенчәсе дә халкыбызның музыкаллыгы турында сөйли торгандыр. Шушының белән тапшыубыз ахырына якынлашты. Без бүген музыканың кеше тормышындагы әһәмияте, танылган татар композиторлары, аларның халык күңелен яулаган әсәрләре һәм иҗатчыларның эзләнүләре хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыуын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш чилги бурчухне тынже путмейді. Кодам умелись, истям И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.